яңайып ултырахыгызмы? Юк, Илзира. Таяк. Алдашмагыз, күзләреңдән күрәм. Етәр һиңа. Ниме? Мин һиңа үсектем. Башкалай коймайым. Башыгызда тиклай. Хәзер ипас эшләйм икән. Неме? Кәме? Тынысланыгыз. Хәзерге кызларның тормышынан бер көн. Йөр! Уянды мин икелә, селфи карак эшләргә, ВКонтакте бәрергә, лайка күбрәк йыелга. Ултырды мин ашарга, селфи карак эшләргә, Инстаграмга бәрергә, мин тик карыга. Инде мин магазинга, селфи карак эшләргә, Фейсбукка бәрергә, комментарий алырга. Телефонда хыйбаем, селфи хәзер эшләйем, кияүгә сыгып китәм, селфи минем егетем, туем була онлайн. Әйе, хәзерге егетләргә карагыз әле, күбеһе иркәмесәйләргә әйләнеп беткәндәр. Эре бәрәңгеләр, дөресрәк картуф була, эре картуфтар. Йөр! Һиңа генә хуш-бушан әйтиор, һиңа генә ялаларга билет, һиңа генә салона панимнета. Һиңа генә алтын бер һәм сәскәләр, һиңа генә шоколад һәм конфетлар, һиңа генә йомшака юбесәйләр. Һиңа Кызыгыз гаепле. нимә? Хәзерге яшьләр бер нимә менән дә кызыксынмайдар. Һиңа өләсәйдең ахирәтем әле. Теләһә нимә ашайдар да башлары эшләмәй. Йөр! Мин алма, колагыңа һава. Мин карбана көзгә күрергә шат. А мин чипсы колагыңа чипсы. А мин кола һезгә ола-ола. Мин колбаса, бер-бергә емеш бакса. Ой, ГМО бакса. Йөр! Түгел, тамагым авырта. Шулай үкереп йырларга һиңа кем кушкан? Нәмә? Тагы ла кәмә? Ысынында, иптәшләр, яшьләр арасында үрнәк алырлык шәхесләр бик күп. Әйе шул, мәсәлән, Сабитова апайыбыз, Иманғулова апай, Мазитова апай. Ринат Нихматуллин, Руфина Абдрашитова, Азат Низамудинов. Рамиль Гафаров. Һеҙ үпкәләмәгеҙ, һеҙҙең исемдәрегеҙ менән ер тапманыҡ шул. Гизатов ағай. Һәм әлбиттә ағайыбыҙ Кәримов. Ысынында беҙ тәбиғәтте һөйәбеҙ. Аҡыллы китаптар уҡыйбыҙ. Кеше ышандырып тормай инде. Яҡшы музыка тыңлайбыҙ. А мин спорт яратам. А спорт һиңә яратмай. Чипсы ашамайбыҙ. Шулай. Чипсы ашап беҙҙең олатайҙар һуғышта еңмәгәндәр. Туған илебеҙ учалы менән ғорурланабыҙ. Башҡорт телен яратабыҙ. Башҡорт милләте, беҙ башҡорт халҡы.